Энергетиклар көне уңайынан электр күчәнеше астында эшләү үзәге хезмәткәрләре дә котлаулар кабул итте. Биредә ил күләмендә хәтта якын чит илләр өчен югары квалификацияле белгечләр әзерлиләр. Район башлыгы алдагы эшләрендә уңышлар теләде. Поздравить вас с профессиональным праздником, Днем энергетика. Вы знаете, значит, Заинск был и будет городом энергетиков. Вся цепочка, система энергетики у нас есть. И мы рады, что у нас появилась даже и образовательная такая система. Үзәкнең бер төркем хезмәткәре төрле дәрәҗәдәге мактау грамоталарына һәм рәхмәт хатларына лаек булдылар. Спасибо. Разиф Кәримов һөнәри бәйрәмнәре уңаеннан Шелтәр компаниясе җәмгыяте хезмәткәрләрен дә тәбрикләде. Коллективка төрле өзеклекләргә юл куймыйча эшләүләре өчен рәхмәт белдерде. Намуслы һәм нәтиҗәле хезмәтләре өчен кайберәүләр район башлыгының мактау грамоталары белән бүләкләнде.